Ниһаят, апрель белән саубуллашыр вакытта җитте. Төгәл бер айдан җәйгә аяк басабыз. Ә хәзер исә яңалыклар белән танышык. Хәерле кич, дуслар. Эфирда шоу-без тапшыруы һәм бүген Татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин Лиана таныштырырмын. Озакка сузмый башлыйк. ТМТВ премияләрен тапшыру тантанасыннан шактый вакыт узды, ләкин барлык музыкаль биеклек сынында үз хуҗаларына барып ирешмәгән иде. Исегездә булса, тантана барышында ТМТВ телеканалының баш мөхәррире Лилия Кадырова легендар җырчы Флүрә Сөләймановага әлеге сынны тапшырырга вәгъдә иткән иде. Һәм ул вәгъдәсендә торды. ТМТВ хезмәткәрләре Флүрә ханымның хәлен белешеп, җырчыда кунак булып кайтты. Әлеге мизгелләрне карап узыйк. Күптән түгел ТМТВ телеканалының премиясы гөрләп узды. Әлеге премияда ТМТВ телеканалының махсус номинациясы бар иде. Татар сәнгатенә зур өлеш керткән өчен дип аталды ул. Һәм әлеге номинациядә Флүрә Сөләйманова җиңүче итеп табылды. Ләкин катлаулы операциягә әзерләнү сәбәпле Флүрә безнең тантанабызда катнаша алмады. Ләкин без әлеге мизгелләрне бүген үзгәртеп, лаеклы бүләген легендабызга җиткерү өчен бүген без иҗат төркеме белән аның өенә килдек. Әйдәгез, бергәләп керик. Әлеге ишек артында Татар эстрадасының легендасы яши, дуслар. Әйдәгез шакып, түрдән узыйк. Ашырлар дип өметләнәбез инде без безгә. Әйдәгез. Рәхмәт, вакытта булдыклар. Вакытта инде минем әйтәм, балаларда ял итеп ятам дип әйтәм, соң инде лишит ситеп жатам дип әйтәм. Без бик күп кеше килдек. Әйдәгез, бик күп. Рөхсәтме? Әйдәгез, рөхсәт итеп. Флүрә әйдәгез сезгә менә бу шикәләр бәйләмен. Субханалла, моны телевизорга төшерергә кирәк инде, булай гына төшмәсен инде бу. Флүрә сезнең инде шактый бүләкләрегез бар име. Татарстанның халык артисты, бик күп тамашачы тарафыннан яратып белгергән хитларыгыз, җырларыгыз бар име, заманча телдә әйтсәк. Һәм менә бу безнең ТМТВ телеканалыннан татар сәнгатенә зур өлеш керткән өчен дигән әлегә тыйнак кына бүләкне зурлап Киткәч инде бу, киткәч. кабул итеп алыгыз. Бу безнең бүләк. Бик зур рәхмәт, исән саулыклар. Шулай НТВ уже бик тиз нитеп китте ул. Ничектер яхшырак башка каналларга караганда ким түгел, артык та халык ярата торган. Әллә шул теге астына язган иләренә кызыгып карыйлармы шунда? Әллә астына язганга кызыгып карыйлар, әллә сезнең кебек әйбәт кешеләр җырлаганга кызыгып карыйлар. Аллаһның рәхмәте яусын, бик зур рәхмәт. Искә алып шалтыраткан өчен, күргән өчен, искә алып миңа да бүләк биргән өчен. Флүрә менә күрешә алмадык инде. Ул вакытта ничек иде хәлләрегез һәм хәзер сәламәтлекләрегез ни хәл, шул хакта гына сорап аласы кала. Әйтергә менә ул вакытта бердә йөрерлек булмагандыр инде. Йөрерлек булса, мен инде концерт дигән сүзне ишетсәң, йөгереп бара торган кеше инде. Ничек минем нигә сулыш җитми торган авыру миңа каян килеп чыккандыр инде ул. Ничек булырга тиеш 50 елдан бирле җырлап, җырлаган кешенең тавышы наоборот нитергә тиеш бит инде. Әйе, нәрсә булай инде ул. РКБның икенчесе дип атала була инде ул. Безнең филармониядә шунда лишитсите. Алар әйттеләр инде бу йөрәккә күренергә шушы РНМС дип атала була. Шунда бардык, кардиологка бардык инде, кардиограммаларны анда охыр әллә нәрсәләр, белмим мин ул. Әйберләрне ишетеп кайттыгыз. Әйе, ишетмәгән сүзләрне мин больницага йөрергә һич тә яратмадым инде үзе. Шуңа күрә безнең әйтәм, сеңлем бар, апам бар минем. Сеңлем әйтте инде, ул дип апа, ул ничек риза булды икән ул. Булай гына үлсәм ярар дип әйтмәдем икән дисең дип уйламадым икән дисең ул, ничек операция ясатырга риза булды икән диде. Мен әйтәм, шуның шикелле хәзер әйтәм инде. Миңа да 78 яшь бит инде, менә март айында 78 яшь тулды миңа. Сез булай көндәлектә кем белән яшисез үзегез? Олы малай белән. Аның карамагында инде. Әйе, аның тәрбиясендә диләр бит инде хәзер. Юк, әле хәзер бер кем барсына да мин үзем хуҗа шикелле ничек дип әйтәм инде. Билгеле, һәрберсе бер кеше йозак өйдә кирәк бит инде. Менә обычно бит инде карт кешене өйдә йозак диләр инде. Балалар белән инде бик якын мөнәсәбәтләрдә.
Яратып торалар инде, Аллага шөкер, беркемдән иткәне юк. Хранениягә салган чакта мине чакырды инде алсу, аларга барып тордым инде. Миннән сорау юк инде, әтисеннән сорый. Нитсен, Флюрапа килсен безгә. Мин нидә ятам? Больницага, сохранениягә ятам дип инде. Шунда баргачыннан бу малай инде, аларак малай Руслан исемләнсен. Моя дигәне, не смотрите дип нидә. Биргәнсең син миңа ал нурын таңларның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакчам, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сагыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Әмма сезнең бит инде бар легендар җырыгыз, әниме, белүемчә сез аны үзегез яратып та бетермисез бугай инде. Юк, җырлыйм, яратам, яратмыйча аны бит безнең Соколов әйтәдер, нишләп син аны нигә Азат хатынга бастырдың? Тебе үзеңә генә җырларга нидеме? Җитмәгәнме? Бөтен кеше җырлар. Аны бит инде Әлфия дә җырлады, Зиннур Нурмөхәммәтов та җырлады, аннан соң бөтенесе. Аны хәтта Ринат Ибраһимов җырлый бу җырны. Беренче тапкыр кайсы залда ниндирәк аудиторияга, ниндирәк кешеләргә җырладыгыз һәм ничек кабул иттеләр әлеге җырны, хәтерлисезме? Миңа калса, мин аны беренче Мәхмүд Хөсәеннең 50 яшьлек юбилее вакытында килде шушы җырның авторы Шәмши Калдаяков килде нигә Казанга. Шунда җырладым мин аны татар телендә. Татар телендә ул 70нче елда гына бит әле. Әйе, шуннан хәзер әләне худсовет кабул итмәскә маташканы беренче радиога язылгач. Хәзер менә яңгырап бик күп легендар җырларны шулык Рөстәм Абузакиров хәзерге кешеләрне алсагыймы репертуарындагы бик күп җырлар нәкъ ул вакытта худсовет үтмичә озак еллар киштә дә яткан дип ансын ишеткән бар. Бар, андый хәлләр булды, нидә радиода инде. Менә мин үзем радиода эшләгәч тә барыбер һич үземә ни таба алмыйм, анда коррупция юк иде, в общем. Хәзергечә әйтсәк. Бу минем җыр, ул булырга тиеш дигән әйбер юк иде. Синең җыр, минем җыр вообще күптән түгел генә чыкты ул. Аны җырласаң, бөтен җырны да җырларга кирәк. Әгәр җыр әйбәт булса, аны наоборот күбрәк җырчы җырлый дигән ниде, тәртип иде. Худсоветларның үтмәве дип әйттегез. Худсоветны нинди җыр үтмәскә мөмкин иде ул вакытта һәм сезгә ничек аңлаталар иде? Әле аңлатып торулар юк. Худсовет үтмәде, димәк законы шундый. Янәсе Гөлшат Зайнашеваның шигырьләрен яратмаган кешеләр булган икән имеш. Анда худсоветта инде. Нигә инде музыка буенча худсоветның главныйрагы Рөстәм Рөстәм Яхин иде. И үзебезнең редакторлар инде анда Рафаэль Ильясов дигәндәй. Сүзләр буенча шул Гөлшат апа тоже худсоветта утырадыр, и тагын нәрсәләр шагыйрьләрдән инде ир кеше шагыйрьләр бар инде тоже нитәләр катнашалар. Алайда инде шәхси моментлар булган булып чыга бит инде ул вакытта. Булды дип әйтәләр. Менә минем үземә һич тә алай булган кебек түгел. Алайда инде менә бу әниемә җырын итмәскә уйлагач инде анысын нитәм инде уйлыйм, мин әйтәм, бу әниемә кемгә ошамады икән инде дип инде. Чөнки аның сүзләрен Госман абый үзе шунда радиода эшләде бит инде, Госман Әхмәтҗанов. Ул тәрҗемә иткән иде бит инде. Мин аны 3 төрле язып бирдем мин аңа. Вариантларын язып бирдем. Ярап, бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә әле күрешүләр насыйп булсын сезнең белән дип телисебез килә. Әле сәхнәдә сезне яраткан тамашачы күрсә иде дип телисебез килә. Һәм иң мөһим инде әлбәттә сәламәтлек, чыгып җырларга,
Сезнең репертуарыгыз бик бай, җырларыгыз бик күп, халык аны бик яратып кабул итә. Иң мөһиме хәзер сезгә сәламәтлек һәм озын гомер телибез. Амин, амин, шулай була күрсен. Җырларга насыйп булсын әле. Мин җырламасам, хәзер менә шушы олы малай белән торам дим бит әле. Шулай да баш авырта теге бу ди башласаң, сезгә бер концерт кирәк инде, Флюр апа. Концерт булса инде мин тазарам. Хәзер җырлап күрсәт дисәләр, бер нәрсәсез җырлап бирә аласың бер җырны. Урманнарда алан, аланнарда балан, үзеп каптым әши димәдем. Дигенә күрсәм дә яшәүдән бизмәдем. Кайчан уздың гомрем сизмәдем. Дамир Зиннатуллин 7-нче тапкыр Мәскәүдә уздырылучы татар җыры гала концертыннан репортаж әзерләгән. Элвин Грей, Ришат Тухватуллин, Хания Фәрхи белән даралашып кайткан. Татар эстрадасының популяр җырчылары Дамирга ниләр сөйләгән икән? Хәзер күрербез. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, Татар җыры фестивале 7-нче тапкыр Мәскәүдә. Мәскәү тамашачысы өчен татар эстрадасының иң популяр артистлары чыгыш ясаячак. 7000-гә якын зал тулы дип әйтергә була. Әлеге репортажда без сезгә сәхнә артының тормышын күрсәтергә тырышырбыз. Аллага шөкер, инде исән-сау гына килеп җиттек Мәскәүгә. Әзерлекләр 100% дип уйлыйм инде. Ничек кәефләр беренчедән? Кәефләр әйбәт, бик шәп. Инде иҗатка килгәндә синең моңлы җырлар аерып тора иҗатыңны. Хәзер әле соңарада дәртлеләр дә барлыкка килде, сикереп бии торганнар дип әйтергә була. Халык ничегрәк кабул итә синнән менә бундый җырларны? Халык супер. Без инде күптән көткән идек диделәр. Гел әкрен 5 ел элек. 5 ел мин инде татар җырында әкрен җырга алдым. Ләкин инде соңгы вакытта еш әйләндерә башладылар тиз җырларымны. Алла бирсә, менә тиздән татар җырына Ходай курса, эләксәм, анда инде тизрәк. Моңа игътибар иттем. Бу яңа образны кем уйлап чыгарды? Нигә шунлай кийлергә булдың? Бу яңа образ түгел инде, бу гадәти авыл җегетләренең шушылай киенеп йөридерик. Без яшь вакытта шундый Мальборо дигән джинсилар чыккан иде. Астада шул Мальборо джинсы, истәдә шундый джинсилар иде. Чөнки җыр минем авыл малайлар турында әзгенә шундыйрак булсындыр дип уйладым. Шебен авылда бер кашан да беткән юк. Әле ул йолдыз белән. Ул йолдызлы шебен, бу зур шебеннәргә йолдызлар тага башлаганнар ди хәзер. Шуңа күрә шундый шебен бу. Бу авыл малайлары стиледер дип санадым мин моны. Махсус менә шул авыл малайлары турындагы җырга инде. Махсус дип махсустыр килеп чыккан кебек булды инде бу. Махсус дигән инде син. Махсус дип әйтергә куштылар, махсус. Рифат, инде синең эшеңә иҗатыңа әйләнеп кайтты. Ул да булса җырлау китап шурын алып бара башладың яңа сезоннан. Ничегрәк сиңа үзеңә ошыймы? Шуннан да җырлау китап шурын Фирдус алып барадыр. Хәзер инде дәвам итеп мин алып бара башладым. Баштан ничектер беренче икенче чыгышларында курку бар, ничектер аңлап җиткермәгәнлек. Хәзер инде рамкасын аңладым. Ничек икән хәзер әкрен генә җайлана бугай, шумара. Ул бит миндән генә тормый, анда катнашырга килгән уенчылардан да тора. Уенчылар әгәр телгә, сүзгә, җырга оста икән, анда мин алар белән эшләмим, мин алар белән ял итәм, рәхәтләнеп, кызык иттереп, матур иттереп уздырабыз. Уенчылардан тора. Концертлардан соң, чыгышлардан соң килеп сырыйлармы, яисә критика яудыралармы? Булгалыймы менә шундый фикерләр? Бу җырлау кига карата дип әйтәм. Алып баруга карата. Ну, төрле фикерләр булды инде. Каядыр әйтәләр, молодец, әйбәт булды диләр, шәп, кызыграк, фәләнрәк, тегәнрәк дигән булыр. Каядыр, Фирдус әйбәт дип тора. Интернетларда укыйбыз бит, күрәбез инде. Безнең Фирдус кая китте икән, Фирдус та булсын диләр. Шулайдыр инде, һәрбер кешегә үзенең яраткан артистын күрәсе килү инде һәрбер кешегә шулай булырга тиештер инде телевизордан. Фирдус Тимаев белән бүген Мәскәүдә күрештегез, әйтәсең бит инде Фирдус кая икән дип сорыйлар дип. Гомумән мөнәсәбәтләр үзгәрдеме? Ничегрәк?
Фирдус белән мөнәсәбәтләр үзгәрмәде. Фирдус белән мөнәсәбәтләр безнең инде бер 5-6 ел дуслык бара. Елдан-ел якынайганнан-якынаябыз. Дуслык теге туганнар кебек без аның белән аралашабыз. Безнең икебез дә теге миндә дә бит яртыкан мишәр каны бар. Шуңа күрә бер-беребезне без бик тиз аңлыйбыз. Без бер-беребезгә әйтә сүзләрен теге кеше аркылы ниндидер читтән инде әйләнеп түгел, турыга сөйләшәбез. Аның белән түгел, гомумән ул да шундый, мин дә шундый инде. Гомумән шулай сөйләшәбез, аралашабыз. Бер нинди андый яшерен мөнәсәбәтләребез юк. Минем эчемдәге шымда инде. Аныкы да шулайдыр дип уйлыйм. Мәскәүдә менә хәзерге чыгышыңны карап уздым. Җылы кабул итте тамашачы. Димәк инде сине монда яраталар, сизелә ул менә. Сиңа ничегрәк менә ул сизелдеме энергетика? Әлбәттә сизелә. Ул һәрбер шәһәрдә энергетика сизелә. Һәрбер шәһәрнең үзенең энергетикасы, үзенең тамашачысы. Мин гомумән Мәскәүне бик нык яратам. Күлмәккә игътибар итсәк, син дә Инстаграмда да язып узган идең. Бу елы менә аякларны күрсәтмәдем дигәнсең. Бу ничектер язуың нәрсәдән гыйбарә? Юк, инде язасыңмы, язмыйсыңмы, инде аны әйтеп булмый, чөнки кеше гаеп таба икән, ул барыбер табачак. Ничек киенсәң дә, ул әлбәттә мин инде аңа игътибар итмәскә тырышам. Ләкин без бит кызыл каләмнән үткәндә бик нык минем образымны сөйләделәр дип әйтәсем килә. Бик күп комментарийлар килде, ләкин бәлки кеше уйлагандыр, мин шулай итеп сәхнәгә чыгам, ләкин ул шулай булырга тиеш, ул аннан үткәндә бөтен кеше аерылып торырга тиеш. Ул ничек киенә, клоун булып киенәсең икән, син клоун булып киенәсең. Аны кеше белмим, безнең Татарстанда әле аңа барып җитмәдек һәм безнең халык аңа бик авыр карый. Менә татар җыры Мәскәүдә яши торган күп кенә татарларны берләштерә дип әйтергә буламы? Авыз ачып менә тулавыз белән. Әлбәттә, чөнки беренчедән бу бит инде татар телен саклап калу чарасы да. Чөнки татарча беләме, белмиме, халык менә килеп утыра, тыңлый, кемнеңдер җырын кабатларга тырыша, теге кушылып җырларга тырыша, ул бит инде тел өстендә эшләү дигән сүз. Менә сырысы килә, хәзер инде бераз теге үзебезчә сөйләшә башлый диясем килә. Һәрбер артистның сәхнәгә чыгыр алдыннан үзенең бер йоласы була. Кемдер дыгау ки, кемдер инде буллап киләктерә. Күп инде алар дөресен әйткәндә, синдә дә Гүзәл Әхмәтовада шундый бар микән бер йола? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кыскача гына и турыга алга. Гомумән бик еш очрашырга туры килми, ләкин сырысы килә, моментны тотып калырга кирәкләр. Ниндирәк яңалыклар бар икән? Яшереп тормыйм, шәхси тормышта ниндирәк яңалыклар бар? Сездән инде качып булмас инде ул. Без инде урап үтәбез инде. Мин инде гомумән менә ничектер башка артистлар чыгалар да, мин шундый, мин шулай иттем, мин былай иттем, фәлән җиргә кияүгә чыктым, фәлән балаларым бар, әллә ничә әллә кемнәрем бар дип сөйлиләр. Ничектер алар өчен читен түгелдер бу әйбер. Минем өчен ул ничектер мин шундый иң закрытый артистларның берсе дип әйтим икән, иң ябык артистларның берсе. Һәм инде мин инде Кыскасы. Яратам инде творчество, иҗат турында сөйләшкәнне. Әмма ләкин ничек дип әйтим икән, минем дә шәхси тормышымда үзгәрешләр булды, әлбәттә, ул быел булды.
Шулай гына ярыймы? Ниндирәк икән? Без бит инде теге аңлап та бетерә алмыйбыз хәзер. Ниндирәк үзгәрешләр икән? Яисә сез хәзер үзегезгә тиң ярны таптыгыз, яисә сез инде хәзер гомумән үзегез генә рәхәтләнеп тормышка шатланып яшисез. Беренчесе, үземә тиң ярны таптым. Аллага шөкер дип әйтәсе килә һәм инде котлыйбыз сезне. Әле күрешкәч икенче юлы бу темага да сөйләшәбез. Әлбәттә, мин үзем иҗат кеше буларак бөтен әйберне күңелгә якын алам. Шу татар җырыннан соң, сез белсәгез, мин ничек канатланганымны, мин бер айда яздым 6 көй. Киләчәктә гүзәллек салоны ачам дип ничә еллар инде омтылам, минем бар ул алып куелган офисым. Мәскәүдә грандиоз чара бүген бара, инде ТМТV премиясе кичәгенә узып китте. Анда YouTube йолдызлары номинациясендә җиңеп чыктыгыз. YouTube'ка кагылышлы үзегезнең блогны башлап җибәргәндә нинди авырлыклар бар иде, булдымы? Безнең авырлыклар булмады дисәк тә була. Өчен дигәндә, безнең оештыручыбыз, менә без үзебез төшерәбез, балалар белән төшерәбез. Монда бернинди куелган кадрлар юк, бу барсы да менә шул ничек бар шулай итеп төшерелә дә, шулан теге дубльләр белән төшермибез, безнең бу постановка түгел. Шуңа күрә безгә эшләү җиңел. Һәм үзебезгә дә кызык бик. Шуңа күрә авырлыклар белән бердә авырлыклар очрамады безгә. Без инде һәр даим менә дүшәмбе сайын үзебезнең видеоларыбызны чыгарып барабыз. Понедельник. Һәр понедельник. Аңламаучылар өчен понедельник. Да, не, переводчиклар да бар. Переводчик. Без чөнки ике телдә эшлибез, аны барысына да аңлашылырлык булсын дип, тамашачыларыбыз күп булсын, караулар күп булсын дип, шуңа күрә без инде аны әлбәттә ике телдә эшлибез. Беләсеңме, инде Айрат дустыңны хәзер син өйләндердең дип әйтергә була. Ул инде хәзер бармагында күрәсең йөзеге бар. Ничегрәк соң хәзер өйләнгән Радик белән аралашу? Ну, Кызганыч түгелме? Дөресме сөйләргә? Дөрес. Алдарга. Дөресен әйтәле. Ну, на самом деле, как сказать, остался таким же. Наоборот, даже расцвел, как бы, потому что сам знаю. Вот Узен тоже уже давно. Да. Радик үзен ничегрәк икән? Ничегрәк ул теге гаиләле булу? Хәзер бит инде төнге клублар, тегесеменсе, алар бит инде бераз читкә калырга тиеш. Миңа Аллага шөкер бүгенге көннән бик шый, шулай булырга тиеш дә Алла белсә. Хыялланамын һәм клубларга минем хатным Аллага шөкер җибәрә, аңлый. Особенно акча китергәч. Кызлар аңлый сразу. Надеемся, что шулай да киләчәктә булыр. Радик инде гадәти сорау дип уйлыйм инде, бәби кайчан булыр икән? Планлаштырасыңмы, көтәсеңме? Моның турында сөйләшкән бармы? Планнарда бар, конечно, Алла белсә, күренер. Бәби булгач инде Айрат сиңа ярдәм итәчәк, аның тәҗрибәсе бар. Я шулай, я. Инде үрләрне яулаганнан яулый бара. Ул да инде бүген Мәскәү сәхнәсендә чыгыш ясады. Яхшы кабул иттеләр. Шулаймы? Рәхмәт. Дамир бик шады миңа. Мәскәү минем өчен инде ул ниндидер бөекнең
биюге. Чөнки без бәләкәйдән үк ымтылабыз барыбыз да Мәскәү дип, Мәскәү күрсәтергә дип безне өйрәттеләр. Теге колактан тартып та Мәскәүне күрәсең киләме дип әйтәләр. Бүген Мәскәүгә түгел, менә мин кичә булдым беренче мәртәбә Казанда пирамида. Минем өчен инде ул балдамай кабул иткәннәр. Бүген Мәскәү, ул инде уже Мәскәү. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен тамашачыга, менә шулай зурлаганнар өчен. Мин бер дә уйламаган шулай булыр дип. Ну, рәхмәтлемен тамашачыга. Рәхмәтлемен ТМТВ телеканалына, мине шулай халык белән якынлаштырганнар өчен, таныштырганнар өчен. Мин бик тә шат. Тезелеп соккан йөрәк һамандан сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәр килмәй. Ике арада тирән кайната. Ике арада тирән кайната. Йөрәк һамандан сине ярата. Ике арада тирән кайната. Йөрәк һамандан сине ярата. Жыры бөтен артистларны, популяр артистларны җыя. Нидер интервьюда ишеткәнем бар, артистлар белән нидер мөнәсәбәтләр бик теге аның хәтле дустана да булмаска мөмкин, кемдер исәнләшмичә дә узарга мөмкин. Хәзерге мизгелдә ситуация үзгәрәме яисә сакланамы? Инде беренче көннәргә сәхнәгә чыгу белән дә дуслар куштырнак арасында әйтәсе килә инде. Бар иде, Ришат сиңа 1-2 ел, синең иҗат юлың шундый гына була, минеке дә шундай булды, диючеләр дә булды. Менә күреп торырсың диючеләр. Аллага шөкер 5нче ел сәхнәдә торабыз, нык торабыз, Аллага шөкер тамашачыларым бар. Авырмы менә ул менә шундый барбер инде негатив дип әйтеп булмый инде. Менә шундыйрак ситуация. Әлбәттә, мин үзем иҗат кеше буларак бөтен әйберне күңелгә якын алам. Авыр туры килә, әмма дә ләкин менә шушы сынау да инде ул артист тормышының авырлыгы шунда күренә дә инде ул. Һәм инде ни булса да инде тырышкан кеше аннан барыбер үз юлын таба диясен килә. Инде концертның барышын күзәтәсеңдер, карыйсыңдыр. Синеңчә концерт ничегрәк бара? Концерт быел аерылып тора. Бик җаваплы, бик әзерләнгәннәр. Миңа нәрсә ошады иң беренче? Мин бит инде репетиция вакытында карадым. Техник яктан бар әйберне әзерләгәннәр. Светодиодный экраннар куяннар, музыка әйбәт. Бусы бер техник яктан әйбәт булгач, артист кешегә тагын бер 30% дәрт исти. Шуңа күрә әзерлек әйбәт. Оҗырчылар быел бер-берсен сагынганнар. Сизелә, очрашуда кеп кычаклыйсың, аралашасың. Хәтта мине дә кычакладыңыз гына. Сине дә кычакладым, сине сүгеп талдым әле зәргә. Нигә мине төшермисең әле син? Татар җырына килгәндә, ул бит инде берничә ел рәттән, 7нче ел рәттән бара. Бу концерт залларны тутыра. Һәм инде ниндирәк күрсәткеч синеңчә менә бу? Татар җырын Мәскәүдә ясарга кирәк. Минем уем буенча бу бик әйбәт фестиваль, моны үстерә кирәк. Мин һәр вакытта әйтәм. Әле менә ТМТВ премиясе кичә булды бит. Мин дөрес була алмадым, бик яратып карадым. Генә сораулар булды инде, ТМТВ премиясендә ник катнашмадың диләр дип уйлыйм инде. Ул да булса Instagram аккаунтларда да бик чыкты, ник Фирдүс юк икән дип. Миңа да яздылар. Нигә сезне куйдылар, дөрес түгел дип мин аларга аңлатам. Минем өчен анда иң якын кешем. Мәскәүдә иң якын дусларымның туйлары булды. Шуңа күрә бергә шәй эчкәндә, утырганда, бәйрәмдә бөтенесе дуслар, шундай кешенең гомерендә бер килә торган бәйрәмне дә мин поддержать итмәгәч, кем булам инде? Бу сәфәр икенчедән премияны күзәттеңме? Премияны күзәтеп бардым, шунда туйда утырам, премия белән бергә утырам. Бик матур, зур уровеньдә үтте.
Сезгә дә бик зур рәхмәт, молодцы, әзерләнгәнсез. Әзерлек кишле булган. Проблема була инде ул, аны хәзер тотыналар инде язырга, тотыналар шәйнәргә. Менә ул ягы була иде, бу ягы була иде, яшь артистларга бирделәр, кирәкмәгән артистлар күбе, яшь артистлар күбе дип. Аңа карап тора кирәк түгел инде. Гел минем катнашуым бәлкем гел ел сайын кирәк тә түгелдер. Гел бер артист. Бунда карап тордым, яңа артистлар бик күбе, яңа эмоциялар күбе, яңа сулыш күбе. Миңа җитсә яңалык бит инде. Яшьләр үсә торырга тиеш. Аны татар җырына китмәсәң, ул фестивальгә китмәсәң, бу фестивальгә китмәсәң, кая катнашырга тиеш. Менә мин беренче алтын барыс премиясе лауреатларын алгач, инде мине сөйләп чыгарганнар бит, исерек кебек чыкты, исерек кебек җырлады, мин тавышын әймәнгә дип. Шу татар җырыннан соң, сез белсәгез, мин канатланганымны, мин бер айда яздым 6 ки. Шушы менә фестиваль вакытында гына мин 6 ки яздым. Минем эчемдә кайный башлады, минем максат куйдым, аха, мин әйтәм, димәк, мин татар җырында катнашкач, димәк, мин әйтәм, эшләргә, менә кешенең барыбер эчендә максат барлыкка килә. Зәйнәп апа, узган еллар татар җыры белән нәрсәсе белән аерыла бу ел 7нче татар җыры? 7нче татар җыры беренчедән инде мин нәрсәсе уңайлыклары белән беренче башлаганда әлбәттә инде куркып башлана бит эш. Инде менә 7нче тапкыр һәм шулай ук югары дәрәҗәдә эшләгәннәр, шулай ук җырчыларны да хөрмәт белән матур иттереп, шушында безнең Мәскәүгә алып килделәр, әлбәттә, һәм инде бөтен коллектив тырышканлыгы күренеп тора, җаваплы карыйлар һәм матур булсын өчен тырышалар. Һәм киләчәктә шул теләктә калам, әлбәттә, менә дәрәҗәсен бер качан да төшмәсен. Һәр вакыт чәчәк атсын. Җырларыбыз, матур моңнарыбыз тагын да артсын. Җырчыларыбыз, талантлы җырчыларыбыз өстәлеп торсын. Хәнипа, 6000-нән 7000-гә якын залны тутырып килгән тамашачылар утыра безнең залда. Бу инде зур күрсәткеч минемчә. Татар җыры шуның хәтле тамашачы җыйган. Сез ничек билисез? Әлбәттә зур күрсәткеч, әмма мин шуны әйтәсем килә, безнең татар, Африкада да татар дип әйтәбез бит инде. Безнең милләтебез күп санлы милләт. Аллаһка шөкер, кая барсак та, Мәскәү инде ул бөтен илебезнең татарларын, башкортларын да дип үстисем килә, минем Башкортстан татары буларак җыйган безнең бит башкалабыз бу. Шуңа күрә матур күрсәткеч, халыкны туплар өчен әлбәттә бик күп көч кирәк. Монда тагын да бер татар җырын мактап, татар җырына афәрин дип әйтәсем килә. Хәнипа, бәйрәм командасы инде ул сезнең шундый визитный карточка дип әйтергә була. Һәм дә шулай инде игътибар итсәк, сезнең инде прическа. Менә ул прическаны сездән аерып булмый. Киләчәктә дә шундый прическа булыр микән, яисә бераз генә үзгәрешләр китергә микән, сез пенсиягә чыктыгыз дип әйтәсез бит әле, кеше ишетмәсен. Беренчедән
Мин Габделхайга ярарга тырышып ясым шушы прическаны. Ул аның прическа, ул аны ярата. Мин башкача да прическалар эшләгәнем дә бар, эшлим дә. Мин үзем инде киләчәктә гүзәллек салоны ачам дип ничә еллар инде омтылам. Минем бар ул анып куелган офисым. Шуңа күрә ул минем күңелемә тагын бер яраткан иҗат эшем, иҗат юлым. Ә инде менә Габделхай башкача минем прическаны күрергә теләмәгәч, иремгә ярарга тырышып, мин шундый прическа бүгенгә, ә киләчәктә әлбәттә ул үзгәрергә мөмкин һәм төрле кыяфәткә керергә тиеш хатын-кыз. Менә бүгенге концертта күп кенә артистларга бүләкләр бирәләр, чәчәкләр бирәләр, аюлар бирәләр, сиңа шариклар бирәләр. Бу күреп тордым, күзәттем, кичкенә генә кыз силәп китәләр. Әйе, кичкенә генә кыз, әле күреп торам, чәчләре үсеп китте. Чөнки ул кыз белән без таныш электән һәм уның куркыныч диагноз булды. Онкология һәм инде операция, күп операциялар эшләттеләр. Һәм инде менә әни менән уже 4-5 тапкыр концертында күрәм. Әни күз яшьләре чыгып әйтә: "Марадик, рәхмәт безгә яшәргә көч биргәнең өчен, бергә булганың өчен." Шул хәтлем хәтта сүзләр таба алмыйм. Менә чынлап та күреп торам. Операциянан соң бу редкий случай дисәң дә була. Чөнки кеше яшәргә тырыша. Но мин күреп торам ничекләр. Аллага шөкер, әйбәт бара эшләре. Бала үсә, мин шатланам. Татар җыры сәхнәсендә син инде гомумән ничәнче тапкыр җырлыйсың? Ике тапкыр премия һәм беренче тапкыр Мәскәүдә, Крокус-Сити. Мондый чыгышлар ясау сиңа нинди плюслар ясый бирә? Беренчедән ул артистлар белән аралашу. Менә күп артистлар мен таныш түгел идем, но шундый чыгышлар, шундый йыелышулар. Менә бүген бер самолетта очып килдек бөтен артистлар белән, Татарстанның татар эстрадасының артистлары белән. Таныштык, сөйләштек, үзе бер бәхет. Бергә булу, бергә яшәү. Чөнки артистлар үзе шулай. Һәрбер артист гастрольдә күрешү булмай, вакыт булмай, абында барыбыз да бергә. Икенчедән инде ике республиканың иң зур премиясы, иң зур концерты. Чөнки шундый масштабта концертлар тик татар җыры гына оештыра, чын әйткәндә. Шундый матур сәхнәләр, шундый качественный сәхнә бизәлеше һәм инде шундый артистлар җыю. Ул минем уйлавымча ул иң топовый концерт, иң топовый премия, иң топовый, иң кәрәк татар башкорт эстрадасына концерт. Бүгенгә менә шулар. Татар эстрадасында тагын ниләр булыр? Икенче атнага күрерсез. Күңелле эш атналары теләп, мин сезнең белән сау булашам.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.